Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, эфирда атна яңалыклары тапшыруы сезнең белән Рәмилә Хәмидуллина. Әлмәт районында хисап җыелышлары дәвам итә. Бу көннәрдә очрашу 9 номерлы җирле үзидарә территориясендә узды. Микрорайонда яшәүчеләр белән район башлыгы Тимур Нугуманов та очрашты. 9 номерлы ТОС территориясендә урнашкан микрорайон халкы җыелышта актив катнашты. Хисап җыелышы вакытында зал максималь рәвештә тулы иде. Җыелганнарга башкарылган эшләр буенча докладны территориаль иҗтимагый совет рәисе Алан Дышмалова тәкъдим итте. Үз чыгышында ул территориаль иҗтимагый үзидарәләрнең узган елдагы эшчәнлеге турында сөйләде һәм киләчәккә бурычлар белән таныштырды. 9 ТОС территориясендә 13 торак, 14 шәхси йорт, ЖЭ7, Әлмәт идарәче компаниясе, Союз яшүсмерләр клубы һәм төрле милек формасындагы 7 предприятие урнашкан. Шулай ук биредә ветераннар советы һәм хокук бозуларны профилактикалау буенча җәмәгатьчелек советы да эшли. 2020 елда баш предприятие табышыннан ТОСларны карап тоту өчен 500 000 сум акча бүлеп бирелгән. Шәһәр һәм район башлыгы Тимур Нугуманов җыелышта актив катнашканнары өчен халыкка рәхмәт белдерде. Үз чыгышында ул Татнефть компаниясе республика ярдәме белән 2020 елгы катлаулы мәсьәләләрне хәл итә алдык дип билгеләп үтте. Ул шулай ук пандемия чорында барлык куркынычсызлык чараларын үтәү турында искә төшерде. Шулай ук түләүсез вакцинация ясарга чакырды. Йомгаклау өлешендә теләге булган һәр кеше шәһәр җитәкчелегенә дә, хезмәтләр вәкилләренә дә үзләрен кызыксындырган сорауларын бирә алды. Барлык теләкләр һәм сораулар алга таба карап тикшерү өчен контрольгә алынды. Очрашу микрорайонның актив халкын бүләкләү, Әлмәт муниципаль районы советы һәм башкарма комитетының рәхмәт хатларын тапшыру белән тәмамланды. Бүгенге көндә күп санлы интернет ресурслар теләсә нинди мәгълүматны санаулы минутларда табарга мөмкинлек бирә. Әмма иң ышанычлы, иң мөһиме тикшерелгән мәгълүматлар энциклопедияларда һәм башка фәнни хезмәтләрдә тупланган. Кванториум технопаркында Татарстан Республикасының Фәннәр академиясының Татар энциклопедиясы һәм төбәкне өйрәнү институты басмалары презентациясы булды. Татарстан Республикасы Фәннәр академиясының Татар энциклопедиясы һәм төбәкне өйрәнү институты вәкилләре, директоры Искәндәр Гыйләҗев җитәкчелегендә даими рәвештә туган якны өйрәнүчеләр, укытучылар, китапханәчеләр һәм туган як тарихы белән кызыксынучылар белән очрашулар үткәрәләр. Институтның иң зур фәнни хезмәтләренең берсе Татарстан Республикасы торак пунктлары энциклопедиясы. Бу басма берничә томда. Беренчесе үз эшенә безнең регионның 14 муниципалитеты турында тулырак мәгълүматны ала. Бу басма рус телендә тәкъдим ителгән һәм инде татар теленә тәрҗемәсе дә әзер. Презентация барышында җыелганнарга торак пунктларны һәм институтның үзен өйрәнү буенча масштаблы эшнең ничек алып барылуы турында сөйләделәр. Бу тикшерелгән объектив чыганаклар белән эшләүгә нигезләнгән күп еллык хезмәт. Безнең бу Әлмәт районына килүебезнең төп максаты ул укытучылар һәм гомумән барлык төбәкне өйрәнүчеләр, төбәкнең кызыксынучы кешеләр белән очрашу һәм безнең институт, безнең эшчәнлек турында бераз кыскача гына сөйләп алу. Ул әлбәттә безнең хәзерге халык саны исәпкә алуның истә тотып та эшләнгән уздырыла торган чара һәм без инде киләчәк турында да уйлап килдек бирегә. Без үзебезнең басмаларыбызны бигрәк тә хәзерге көндә торак пунктларына багышланган басмаларны тәкъдим итәбез һәм киләчәктә менә шушы эштә безнең төбәктә яшәүчеләр, төбәкнең тарихы белән кызыксынучылар безнең белән хезмәттәшлек итәрләр дип ышанабыз. Әлмәттә Бөтен Россия инвалидлар җәмгыятенең Татарстан Республикасы оешмасы җирле бүлекчәсенең еллык хисап җыелышы булды. Узак еллар дәвамында иҗтимагый оешма мөмкинлекләре чикләнгән кешеләрнең тормыш сыйфатын яхшырту өчен эшли. Инвалидлар җәмгыятенең хисап җыелышында бүләкләү тантанасы булды. Узган ел аеруча тырышлык күрсәткән җәмгыять әгъзалары башкарма комитеттан рәхмәт хатлары һәм социаль яклау идарәсеннән грамоталар алдылар. Алар арасында Ләйлә Гайфуллина оешманың алыштыргысыз җитәкчесе булып ул инде 30 ел эшли. Бу юлы да аның кандидатурасын утырышта катнашучылар бер тавыштан хупладылар. Рәис итеп тагын бер срокка сайладылар.
Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов ярдәме белән 2020 елда Барс Медиа Групп компаниясе яңа йолдыз телевизион проекты оештырды. Йөзләгән яшь башкаручы арасыннан 12 финалист сайлап алынды. Аларның берсе якташыбыз Ильяс Мингазов булды. Проектның суперфиналында ул Татарстанның атказанган артисты Алинә Шәрипҗанова белән Яратам, Яратма җырын башкарды һәм 3 җиңүче суперфиналист исеменә лаек булды. Якташыбыз Ильяс Мингазовның иҗат юлы Әлмәт шәһәрендә башланып китә. Еллар узгач, ул гаиләсе белән Казанга күченә. Әүхәдиев исемендәге музыка көллиятендә белем ала. 2019 елда Ильяс Әлмәткә кайтып тәүге концертын куя. Өздиләр сәхнәне, егетләр. Шул көннән соң Мингазов исемендәге Татарстанда беренче татар кавер төркеме солисты безнең сәхифәдә еш күренде. Чөнки егетләр гел алга атлыйлар һәм халыкка, тамашачыларына җиткерер яңалыклары да җитәрлек булды. Һәм иң зур яңалык 2020 елның декабрендә яңгырады. Ильяс Яңа йолдыз проектының суперфиналисты булды. 3 җиңүче исемлегенә керде. Концертта якыннары аңа көч биреп торды. Беренче чиратта бу аның әнисе Гөлфия апа һәм апасы Айгөл иде. 2020 елда Барс Медиа Групп Татарстан Республикасы президенты ярдәме белән яңа проект булдырды. Татар телендә җырлаучы яшь башкаручылар өчен Яңа йолдыз махсус музыкаль телевизион проект татар эстрадасы тарихында моңарчы күрелмәгән зур милли шоу-тамаша булды. 11 атна дәвамында тамашачылар ТНТВ каналы аша конкурсантларның тормышы белән таныштылар. Шулай ук социаль челтәрләрдә алар арасында батл да үткәрелде. 11 катнашучы арасында монда да Ильяс җиңүче булды. Халык аны сайлады һәм ул татар радиосына интервьюга чакырылды. Алла бирсә киләчәктә безнең татар радиосы дулкыннарында синең җырларыңны ишетергә язсын. Уңышлар теләп калабыз. Сиңа 1 минут вакыт, Ильяс, эфир синеке. Мин бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Беренче чиратта әниемә гомумән минем бу тормышка тудырганы өчен һәм бик зур рәхмәт хөрмәтле тамашачылар сезгә. Менә беренче көн эчендә голосование булды һәм сез булмаган булсагыз, сез үз тавышыгызны бирмәгән булсагыз, мин гомумән бу татар радиосында бүген утырмасым, гомумән бәлки Яңа йолдыз проектында катнашмаган булыр идем. Шуңа күрә сезгә бик зур рәхмәт. Гала концертта исә Ильяс Татарстанның атказанган артисты Алинә Шәрипҗанова белән чыгыш ясады. Яратам, Яратма композициясе музыка ягыннан да, эчтәлеге буенча да көчле җыр. Хисләр ташкынын, ялгышлык аркасында туган мәхәббәт давылын чын барлыкта булган кебек башкарды әлеге дуэт. Моннан берничә ел элек беренче тапкыр яңгыраган җырга яңа сулыш өрелде. Фәни Җиһан Ша белән башкарган варианттан аерма да бар. Бу юлы җыр хэппи-энд белән тәмамлана. Моны билгеләп үтми мөмкин түгел. Яратам, яратма дип җырлаучылар азакта икесе дә яратам диләр. Димәк, бөек мәхәббәт хисе җиңә. Бу номер суперфиналның иң яхшы чыгышы булып санала һәм Ильяска да җиңү китерә. Егетнең сәләте, тырышлыгы, якты киләчәге турында проектта жюрида булган Башкортстанның атказанган артисты Элвин Грей да безгә ассызыклап узды. Чын әйткәндә, ул талантлы егет. Ул Инстаграмда күреп торам, бик күп номерлар ясай, бик күп каверлар һәм инде тырыш егет. Бик күп эшләй, күреп торам. Һәм инде шуның өчен ул конкурска үтте. Чын әйткәндә, уның өчен бик зур шанс үзен күрсәтергә, үзен еще ашырга. Был проект как раз таки артистны прямо конкретно аягына бастырыр өчен, мин уйлыймча, уның возможности бар һәм инде аны барсы да унан зависит инде. Ул аның кулында. Барсы да аның кулында. Ул ишетсә, уңа нәрсә әйткәннәрен, ул әлбәттә артист, зур артист булачак. Бүгенге көндә Ильяс бар вакытын иҗатка багышлый. Шулай ук Ярчалы дәүләт педагогика университетында филология факультетында читтән торып белем ала. Сессиясын 4-5 билгеләренә генә тапшырды. Педагогик вузга укырга керүдә юкка түгел. Укытучылар династиясыннан бит ул. Иң мөһиме, укытучы тәрбияче булып эшләгән әнисе Гөлфия Әхәт кызы аның өчен педагогикада да, тормышта да үрнәк булып тора.
Татар теле факультетын сайлы егет, чөнки туган телебезнең киләчәге яшьләр кулында дип саный ул. Моны ул безгә беренче интервьюсында да әйткән иде. Хәзерге көндә Татарстанда яшьләр татар җырларын бик әз тыңлыйлар. Моны төзәтергә кирәк, миңа калса. Шуңа күрә без хәзер яңа сулыш кертәбез татар эстрадасына. Яңа үрләр яулап, яңа каверлар яздырып, җырлап яши якташыбыз. Халык сайлаган, тамашачы яраткан, халык артисты булырга максат куя ул үз алдында. Һичшиксез бу максатына да ирешер, чөнки әйткән икән, эшли ул. Шуның белән тапшырубыз ахырына якынлашты. Һәр яңа көн сезгә яхшы яңалыклар гына алып килүен теләп. Мин Рәмилә Хәмидуллина һәм монтажер Ленар Корбанов сезнең белән сау булашабыз.